Теләші районында Галауиддин Зияддинов исемендәге конкурска йомгак ясалды. Узак еллар Татарстан дәүләт телевидениесендә авыл хуҗалыгы редакциясе журналисты булып эшләгән хезмәттәшебез һаман истә. Якташлары да аны горурланып искә ала. Язмабыз Теләші районыннан. Аннары сезнең инде хәзер авылларга газ кертүдә төгәлләнгән икән име. Авыл офыклары тапшыруын алып барган ветеран журналист Галауиддин Зияддинов Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә 40 елга якын эшләде. Аны халык бик тиз танып ала иде, чөнки ул үзе дә гел халык арасында булды. Галауиддин Зияддинов белән мине тормыш 90-нчы елларда таныштырды. Ул вакытта без аны Алик Зияддинов дип белә идек. Аның төшерү сәләте һәм аның программалары аерылып тора иде. Ул гади халыкка күп игътибар итеп эшләде үзенең программаларын. Гади халыкка игътибарлы булган Галауиддин Зияддинов үзе дә авыл малае. Галау авырлыкта үсте ул. Озонга киткечтәген урыннарда кунып йөргән инде ул. Квартира булмыйса укырга дагы бик авырдан кергән кеше булды шул. Яшем дигән кеше була, ичмәгәч, юлдан чыкмагач әйбәт булды Галау. Зәкия апа авылдашы аның шәйткәндә Галау абыйны искә алып яшь журналист конкурсы оештыруларына сөенеп туя алмый. Урынга лаек булган Адилә Шигабиеваны. Галауиддин Зияддинов истәлегенә багышланган конкурста җиңүчеләргә бүләк тапшыручы журналист Рәзин Нуруллин озак еллар хезмәттәше белән аралашып эшләгән. Өстәвенә остазыбыз хезмәттәшебезне искә алу Татарстан дәүләт телевидениесенең Теләші информ мәгълүмат үзәге белән бергә оештырган чарасы. Теләші информ мәгълүмат үзәге Татарстан Республикасының телерадиокомпаниясе белән берлектә икенче тапкыр яшь журналист район конкурсын уздырып. Чарабызның төп максаты үткәннәрне барлау, талантлы яшьләребезне алга таба журналистик өлкәсендә күрү. Хәерле сәгатьтә башланган конкурс дәвамлы булырга ошаган. Икенче дәрәҗә диплом иясе Фәнзия Балтач районыннан. Димәк, конкурс район белән генә шикләнми. Журналистика миңа балачактан ук бик якын. Мин шигырьләр язарга яратам. Төрле хикәяләр, прозалар, интервью да миңа кызык була башлады. Галауиддин Зияддинов та интервьюга хирыс иде. Ул интервью алмаган терлекче, сыер савучы калмагандыр мөгаен. Хәтта исемнәрен дә белә иде дип искә алды кичәдә катнашучылар. Мөршидә Җиһан Искәндәр Тимәнов, Татарстан яңалыклары, махсус Теләші районыннан.